Россия төбәкләрендә гомер итүче кан кардәшләребезнең Апаска беренче тапкыр гына килүе түгел билгеле. Ә инде кунакларны беренче булып районның данлыклы музеенда каршы алалар. Менә мин татар теле укытучысы буларак, менә шунарга игътибар иттем. Апас җирлегеннән татар телен өйрәнүче, үзләренең гомерләрен, телебезне, гореф-гадәтләребезне өйрәнүгә багышланган бик күп белгечләр чыккан икән. Менә аларның исемнәрен дә атап бетерерлек түгел. Устан сузам дур телдә, ирәндә мин узам дә, әйтә беләм дур телдә, ишәмәс сүземдә. Читтән килгән кунакларның чираттагы тукталышы район мәдәният йортында булды. Тамаша залына узганчы аларны район мәктәпләре оештырган күргәзмә утарлары каршы алды. Мондагы экспозицияләрне, укучыларның кул эшләрен һәм чыгышларын караганда, хәзерге балаларның осталыгына һәм фантазиясенә сокланмый мөмкин түгел. Ә менә бу Каратун мәктәбенең Хыял эстрада фольклор ансамбле. Районда гына түгел, республика күләмендә танылган әлеге коллективның 20 елдан артык иҗат тарихы бар. Шул вакыт эчендә анда берничә йөз бала зур сәхнәгә чыккан. Үзебезнең Татарстаннан тыш без бик күп чит регионнарга да конкурсларга катнашырга тырышабыз. Шулай ук Самара өлкәсе, Пенза, Саратов, Ижау якларына үзебезнең биюләребезне видеога төшереп җибәрәбез һәм аннан рәхмәт хатлары, грамоталар һәм дипломнар алабыз. Район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Луиза Сафина белдергәнчә, Апаста татарлар, руслар һәм чуашлар яши. Шуңа күрә дә аларның туган телләрен саклау һәм балаларга ана телен өйрәтү район җитәкчелегенең мәгариф өлкәсендәге беренчел бурычы булып тора. Гаилә, балалар бакчасы, мәктәп, ата-аналар. Менә бу гармониядә булырга тиеш. Шул вакытта гына матур нәтиҗәгә ирешәчәкбез. Сер түгел бит, соңгы елларда саф татар авылларында да балалар мәктәптә, урамда үзара аралашканда да гел русча гына сөйләшәләр. Балалар күбрәк русчага тартылалар. Мин алардан мәсәлән татарчаны беләләр, русчаны беләләр, татарчага тәрҗемә итеп сорыйм, татарчаны белмиләр. Безнең бит максатыбыз һәр ике телне камил итеп үзләштерергә ярдәм итү. Мин аларга әйтәм инде, балалар, татар халкының безгә Ходай тарафыннан бирелгән шундый бер зурлыгыбыз, мәртәбәбез бар. Без татарча матур итеп камил итеп, безгә тиешле кешеләр дим. Апас районы мәгариф бүлеге күрше төбәкләр белән эшләү буенча да зур тәҗрибә туплаган. Менә әйтергә кирәк, бүген Апас районында бик матур чара үткәрелде. Туган телләргә старт бирелде, туган телләр елына. Монда безнең төбәкләребездән, Пенза өлкәсеннән, Ульяновск өлкәсеннән, Чувашия республикасыннан делегацияларыбыз, укытучыларыбыз килде. Шушы елда безнең класстан тыш чаралар бик күп планлаштырылган. Бу әлбәттә читтә яшәүче татарларны шушы класстан тыш чараларга чакыру, алар белән бергәләп үткәрүне һәм шулай ук безнең класс җитәкчеләрен, сыйныф җитәкчеләрен, мәсәлән, Ульян шәһәренә, мәсәлән, Түбән Новгород шәһәренә алып бару, Пенза өлкәсенә алып бару, үзебезнең укытучыларыбызны һәм белемнәрен арттыру ягыннан шулай ук һәм инде беләсезме, үзара шушында Апас муниципаль районда татар теленә укыту дәресләрендә үткәреп җибәрү. Бу бигрәк тә кем тели районнан. Ул без категорияны монда бүлеп куймаячакбыз. Безнең килешүләр төзелгән. Әлеге килешүләр нигезендә балалар, укытучылар, коллегалар белән без һәр даим аралашып торабыз. Безнең күрешүләребез бу фәнни-гамәли конференцияларда, уртак дәресләр оештыруда, дәресләр чараларына оештыруда менә шуңа багышланган. Без үзебездә Россия төбәкләреннән бик теләп тәҗрибә уртаклашырга барабыз һәм аннан килгән коллегаларыбызга да үзебезнең тәҗрибәбезне чын мәгънәсендә бик рәхәтләнеп тәкъдим итәбез. Туган телләр елын ачылу тантанасында төбәкләр белән эшләү буенча яңа эш планда кабул ителде. Бу планда инде безнең төрле чаралар, балалар белән дә, әлбәттә укытучылар белән дә, төрле акциялар, төрле бәйгеләр, конкурслар уздырыла, конференциялар. Без инде бик күптәннән бу Апас мәктәбе белән, беренче мәктәп белән бергә хезмәттәшлек итәбез. Алар ничә тапкырлар бездә булды. Мин беренче мәктәбе аларның җирлегендә булдым. Һәм бүгенге чара инде ул безнең ана телләре елына багышланган. Бик матур узды. Шундый күркәм балалар матур җырлыйлар, бииләр, матур костюмнардан, өр-яңа клубта утырабыз. Һәм инде менә җитәкчелеккә дә сокландым, аларның бер команда булып эшли белүләренә. Кунак ашы кара каршы дигәндәй, апасылар февраль азагында укучыларның фәнни-гамәли конференциясендә катнашу өчен Ульяновск өлкәсенә барачаклар.